Жаңалыклар вакыты үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Хасаншина, исәнмесез? Бүген Россиядә хәвефле сиреналар яңгырады. Россия җыелма командасының элеккеге футболчылары Әлмәттә. Федеральная налоговая служба сообщает о старте ежегодной рассылки налоговых уведомлений. Милек салымы түләр вакыт җитте. Әлмәт урамнарында хәвефле сиреналар яңгырады. Аларны бүген 6 октябрьдә 10 сагать 40 минутта ашыгыч хәбәр итү системасын тикшерү өчен кабыздылар. Сиреналар өлкәнең барлык районнарында һәм бөтен ил буенча яңгырады. Тавышлар 1 минут чамасы дәвам итте. Әлмәтлеләрдә ул паника тудырмады. Мондый тикшерүләр гражданнар оборонасы идарәсенең техник системасын даими әзерлектә тоту һәм хәрби конфликтлар яисә шушы конфликтлардан килеп чыккан куркынычлар, гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда яисә аларның чыгу куркынышы булганда, шулай ук хәбәр итү системасын алда торучы язгы су китүләр һәм җәйге янгын куркынышы вакытында халыкка хәбәр итү өчен үткәрелә. Алар елга 2 тапкыр көз һәм яз айларында үткәрелә. Россия җыелма командасының элеккеге футболчылары Әлмәттә мастер-класс үткәрде. Очрашу безнең егетләр автойөреше кысаларында узды. Россия футбол берлеге карары нигезендә команданың элеккеге футболчылары Россия җыелма командасы автобусы инде Яршалы, Түбән Кама, Бүгелмәдә булды. Экс-футболчыларны без дә күреп кайттык. Россия җыелма командасының Словакия белән 8 октябрьдә Казанда узачак уйнавына багышланган Татарстан буенча автотур барышында Дмитрий Хлистов, Денияр Билалетдинов, Дмитрий Сычев һәм Руслан Пименов калабызның шәһәр стадионында футбол буенча спорт мәктәбе укучылары өчен мастер-класс уздырды. Танылган спортчыларны көткәндә яшь футболчылар әлеге очрашуга баглаган өметләре белән бүлеште. Ожидаю много хороших. Якты хис кичерешләр көтәм, бер елга булса да хәтердә калсын. На год ближайший хотя бы. Достаточно масштабное мероприятие, где мы... Масштаблы чара, бик танылган спортчыларны күрәчәкбез. Бәлки хезмәт юллары турында күбрәк белербез. Возможно, познакомиться, узнать о их жизни больше, о их футбольной карьере и так далее. Знаете, вот сейчас дети наверняка их не видели, как играли, мы-то видели. Балаларның аларның ничек уйнавын күргәне юктыр. Хәзер YouTube-ка керерләр, аларның техникаларын күрерләр, ничек йөгерәләр икәнен карарлар һәм үзләренә алып өстәрләр. Зур һәм яхшы футболчылар булып үсерләр дигән өмет. Бьются. Ну и, наверное, что-то хорошее от них возьмут. Егетләрнең Әлмәткә килүе үзләрен йолдыз итеп күрәсе килгән сабыйлар өчен чын-чынлап зур вакыйга. Чөнки спорт сталарын якыннан күреп танышудан тыш күпләрнең кумирлары булган йолдызлар балалар өчен мастер-класс күрсәтү бәхет түгелмени? Яшь уенчыларның сүзләре булмады, бары гаҗәпләнгән хис-тойгылар гына. Дмитрий Сычев шәһәрнең һәм республиканың инфраструктурасы башка шәһәрләр өчен зур үрнәк дип билгеләп үтте. Это пример для всех остальных регионов. Башка регионнар өчен үрнәк калганнарга хыялланырга гына кала. Спорт өчен бары да эшләнелгән. Балаларга төрле спорт төрләре белән шөгыльләнергә мөмкинлекләр тудырылган. Стоит только поаплодировать вашему руководству. Мастер-класска 9 команда җыелды. 300-дән артык яшь спортчылар арасында Зәйдән дә килүчеләр бар иде. Барлыгы мондый дәресләрдә республиканың төрле яшьтәге 1500 баласы катнашачак. Уенчылар 8 октябрьгә кадәр Чистай һәм Казанда да булачак. Укытучы кеше тормышында әти-әнидән соң иң мөһим урынны алып торучыларның берсе. Октябрь аеның иң матур кояшлы көннәрендә Азнакайда укытучылар көне бәйрәм ителде. Шәһәрнең Акчарлак ресторанында районның күркәм мәгариф хезмәткәрләре җыйналды. Зур күрсәткечләргә ирешкән 40 укытучыга төрле дәрәҗәдәге дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Тулырак Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Укытучы җир йөзендә иң мактаулы һөнәрләрнең берсе ул. Азнакай укытучыларына көтелмәгән бүләк, ул да булса Эльмира Нагимова һәм Руслан Керамуддинов башкаруында матур концерт булгандыр. Укытучы бала күңелен җаны тәне белән тоеп яшәүче, аңлаучы кеше. Аларның хезмәте хөрмәткә лаек. Бәйрәм уңаеннан үткәрелгән тантаналы чарага килгән педагогларны, грант тоткан фидакар укытучыларны, мәктәп директорларын, район башлыгы Марсель Шәйдуллин сәламләп, изге теләкләрен җиткерде. Безнең районыбызның сез һәрвакыт бөтен яклап үрнәк булырга тиеш. Эштә дә, өйдә дә, балаларыгыз да үрнәк булырга тиеш, үзегез дә үрнәк булырга тиеш. Шулай да ул, шулай күрәм сезгә менә бик зур рәхмәт. Алда яңа уңышлар теләп бүләкләр тапшырды. Котлау, тәбрикләүләр мул табын артында матур җырлар белән үрелеп барды.
татар телен яхшы белергә кирәк. Ул балалар өчен дә, әти-әниләр өчен дә зур мөмкинлекләр ача. Үзеңнең туган телеңдә уйлый һәм фикерли белү бу иң зур байлыкларның берсе дип саныйм. Бүләкләнүчеләрнең берсе Миләүшә Миннегалиева, Сарлы урта гомуми белем бирү мәктәбеннән. Үзенең 34 ел гомерен балаларга белем бирүгә багышлаган. 87 елда практикага, Сарлы урта мәктәбендә практикага кайтканым. Менә шушы авыл мәктәбе ушап, мен шушында кире эшкә кайттым. Шушы бәйрәм уңаеннан үземнең коллегаларымны, район укытучыларын, җитәкчеләребезне зур бәйрәмебез белән тәбрик итәм. Укытучыларның игелекле һөнәр ияләре булуын тагын бер кат ассызыклап, үзләренең җылы теләкләрен район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, аның урынбасары Дамир Гыйләҗев, Мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗевалар да җиткерделәр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер рәсми темаларга. Татарстанда өлкән яшьтә гражданнар өчен күчемсез милекне рәсмиләштерү буенча кайнар линиялар узачак. Өлкәннәр декадасы кысаларында Татарстан Росреестры һәм Кадастр палатасы экспертлары 2 көн дәвамында 7 һәм 8 октябрьдә өлкән буын вәкилләре өчен күчемсез милеккә хокукларны рәсмиләштерү буенча бушлай консультациялар үткәрәчәк. Гамәлдәге чикләү чаралары белән бәйле рәвештә республика буенча консультация чаралары кайнар линия форматында узачак. Гражданнар аңа шалтыратып, күчемсез милекне ни өчен теркәргә, үз күчемсез мөлкәтеңне мошенниклык гамәлләрдән ничек якларга, дача яки гараж амнистиясеннән ничек файдаланырга, җир кишәрлегенең шикләре бузылган очракта нишләргә кирәклеген белә алачаклар. Казанда гражданнарда шалтыратулар 10-12 сәгатькә кадәр 255 25 71 телефоны буенча шәһәрнең 843 коды буенча кабул ителәчәк. Республиканың башка шәһәр һәм районнарында кайнар линия телефоннары Росреестр идарәсе сайтында гражданнар мөрәҗәгатьләре кайнар линиялар бүлегендә урнаштырылган. Федераль салым хезмәте физик затлар тарафыннан транспорт һәм җир салымнарын түләү, шулай ук 2020 ел өчен милек салымын түләү өчен хәбәрнамәләр җибәрә башлады. Россия буенча барлыгы 67 миллионнан артык шундый хат җибәреләчәк, дип хәбәр итә салым хезмәте вәкилләре. Милек салымы түләр вакыт җитте. 2021 ел өчен салым түләү турындагы белдерү хатлары Татарстан халкына октябрь ахырына кадәр таратылып бетәчәк. Салым хезмәте хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, милек салымнарын 2021 елның 1 декабреннән дә соңга калмыйча түләргә кирәк. Федеральная налоговая служба сообщает о старте Федераль салым хезмәте физик затлар тарафыннан транспорт һәм җир салымын, шулай ук мөлкәткә салымны түләү өчен еллык салым белдерүләрен җибәрә башлау турында хәбәр итә. Федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинеттан файдаланучыларга салым белдерүләре электрон рәвештә йөкләнгән. Салымнарны бердәм салым түләү функциясеннән файдаланып түләргә мөмкин. Сервис онлайн кошелектан гыйбарәт. Анда акча кертергә мөмкин, аннан билгеле бер вакытта исәпләнгән салым суммасы күчереләчәк. Бу функциядән шәхси кабинет аша файдаланырга мөмкин. Шулай ук гражданнарга уңайлы булсын өчен Федераль салым хезмәте сайтында физик затларны иминият кертемнәре түләү сервисы да эшли. Алия Байрамалова, Динара Гайнетдинова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Россия пенсия фондының Әлмәт бүлеге хәбәр иткәнчә, беренче группа инвалидларын, 18 яшькәчә булган инвалид балаларны яки беренче группа тумыштан инвалидларны, 80 яшькә җиткән пенсионерны караучы хезмәткә сәләтле эшләмәүче гражданнар акчалата компенсацияга исәп тота ала. Аның күләме 1200 сум. Караучыларга пенсия коэффициентлары күчерелә, ә карау вакыты стажга кертелә. Өлкән кешене караучылар рәсми рәвештә эшләргә пенсия социаль өстәмә түләүләр алырга тиеш түгел. Шулай ук мәшгульлек үзәгендә эшсез сыйфатында тормаска тиеш, диделәр Россия пенсия фондында. Компенсация түләүләрен электрон рәвештә гариза биреп пенсия фондына бармыйча рәсмиләштерергә мөмкин. Хезмәт күрсәтүче дә пенсионер да гариза бирә, дип пенсия фонды ачыклык кертә. 8 октябрьдә Әлмәттә вакансиялар ярминкәсе узачак. Аңа пенсия алды һәм пенсия яшендәге кешеләр, шулай ук барлык теләүчеләр килә ала. Килүчеләр шәһәр предприятиеләрендә һәм оешмаларында буш эш урыннары һәм вакантлы вазифалар турындагы мәгълүмат ала. Ярминкәдә катнашучы предприятиеләрнең кадрлар хезмәте вәкилләре белән очраша, шулай ук хезмәт һәм мәшгульлек турындагы законнар буенча консультациялар ала. Вакансиялар белән танышу өчен Герцен урамы 86А адресы буенча урнашкан мәшгульлек үзәгенә килергә кирәк. Белешмәләр өчен телефон 32 34 95. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Православие динендәгеләргә храм калыкты. Ознакай шәһәрендә православие храмы ачылды. Гышыр садакасы бирелә мискиннәргә, факирләргә. Гышыр садакасын кайда тапшырып була? Исәнлек, саулык, самый Өлкәннәрне олылау дәвам итә.
Ознакай шәһәрендә православие храмын ачу тантанасы булды. Шарада Татнефть компаниясе генераль директорының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев һәм Ознакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шәйдуллин катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы сюжетыбызда. Шәһәрнең Нефтчеләр урамында юлның бер ягында ислам динендәгеләр өчен Ознакай нуры мәчете торса, ә инде юлның икенче ягында православие динендәгеләргә храм калыкты. Динебез төрле булса да, Аллаһ бер ул, исәнлектән, саулыктан айырмасын диләр биредә яшәүчеләр. Бу мөһим вакыйганы православие динендәгеләр аеруча түземсезлек белән көттеләр. Моңа кадәр православие динендәге райондашларыбыз шәһәребезнең Мәхмүд Хәсәнов урамында урнашкан приходка һәм Актүбә бистәсендәге чиркәүгә йөриләр иде. Бу изге гыйбадәтханәгә килгән һәр кеше биредә җылы һәм аерым рәхмәт хисе тоя. Катнашучыларның күбесе әлеге Алла йортын төзүгә күңел һәм йөрәк җылысын бирделәр. Исегезгә төшерәбез, гыйбадәтханә төзелеше 2012 елда ук башланган иде. Узган елның декабрендә изге дин, өмет, мәхәббәт һәм аларның әниләре хөрмәтенә соборның гөмбәзе һәм хачы яктыртылды. Планлаштыру этабында чиркәү төзү кирәклеге турында халык белән сөйләштек. Мәхәббәт һәм өмет белән мөрәҗәгать иттеләр алар. Гозерләре дә чын күңелдән булды. Төзелешкә бик күпләр шәхси акчаларын керттеләр. Сүз дә юк, Татнефть компаниясе дә читтә кала алмады. Мәхәббәт белән төзелгән әлеге изге йортны да изге Троица хөрмәтенә атадылар. Ознакай районында төрле милләт һәм дин вәкилләре дус һәм тату яшиләр. Чиркәүне ачу тантанасы да нәкъ менә халыклар дуслыгы елына туры килде. Авырлыклар булды, әмма Аллага шөкер, шундый матур нәтиҗә килеп чыкты. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанлылар республика мәчетләренә үз бакчаларыннан җыелган яшелчә һәм җиләк-җимеш алып килә алалар. Сүз гышыр садакасы хакында бара. Азык-төлек җыелышы социаль учреждениеләргә, хәйрия оешмаларына, шулай ук мөселман уку йортларына җибәреләчәк. Моннан тыш яшелчәләр мохтаҗ гаиләләргә дә тапшырылачак. Зәкат хәйрия фонды мохтаҗлар исемлеген формалаштырган, анда 1000дән артык гаилә кертелгән. Шул ук вакытта аларның нинди милләттә һәм диндә булуы мөһим түгел. Гышыр ул садака түре. Мөселманнар бер сезонда алынган уңышның 10/1 өлешен аз кремләргә бирергә тиеш дип аңлаталар Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең матбугат хезмәтендә. Гышыр садакасын Әлмәттә дә җыялар. Аның саваплары һәм барлык нишкәлекләре хакында район мөхтәсибәтендә җентекләп сөйләделәр. Гышыр ул зәкатның бер төре. Аның төгәл нисабы булмаса да елга бер мәртәбә җыелган уңышның 10/1 өлешен фәкыйрьләргә бирү фарыз, ягъни мәсәлән тиеш санала. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Дөреслекте Аллаһ субхану тәгалә безгә күп нигъмәтләр бирде, нигъмәтләрен бирде. Безгә ризыкларын, суларын. Һәм менә бу уңышлардан, хәзерге вакытта җыя торган уңышлардан мусульман кеше динебездә бирергә тиеш гышыр садакасы. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хәдисендә җыеп алынган уңышның яңгыр һәм елга сулары белән үстерелгән өлешеннән 10/1 хезмәт куеп ташылып су сибеп үстерелгән өлешеннән 20дән 1 өлеше садака итеп бирелергә тиеш дигән. Мисал өчен 100 чиләк бәрәңге аласыз икән, аның 10 чиләген гышыр садакасы итеп бирергә кирәк. Уңыш көзен җыелгач гышырны да көз айларында бирәләр. Соңрак бирүдә гаеп түгел. Мохтаҗларга, ятимнәргә, сәламәтлеге булмаган кешеләргә, кем үз-үзен тәэмин итә алмый, шуларга өлеш чыгару бик саваплы. Гышырны элек-электән мәдрәсә шәкертләренә биргәннәр. Гышыр садакасы бирелә мискиннәргә, фәкыйрьләргә. Безнең инде Әлмәт районында мәдрәсәләр эшләп тора. Ул да булса егетләр мәдрәсәсе, кызлар мәдрәсәсе. Һәм ул мәдрәсәләр гышыр садаканы җыялар. Алар шәкертләргә, кызларга һәм егетләргә булачак. Әлмәт районында гышыр садакасы җыю шулай ук җайга салынган. Аның өчен Әлмәтнең Үзәк мәчетенә яки Волгоградский урамы 24нче йорт адресы буенча урнашкан мәдрәсәгә мөрәҗәгать итәргә була. Ел сайын октябрьнең 1-10 көне өлкәннәр декадасы буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан Әлмәт социаль идарә башлыгы Рөстәм Гәрәев Азәрбайҗан диаспорасы белән берлектә Сона Мириева хәлен белергә килделәр. Тулырак Алсай Миров сюжетында. Сона Миреева гаиләдә иң өлкәне. Азәрбайҗан халкына хас булганча иң хөрмәтлесе дә ул. Әнидән гел киңәш сорыйбыз, сүзеннән чыкмыйбыз ди балалары. Поздравляю ее от всей души, чтобы она, как у нее мама. Шын күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Әбиебез сыман 100 ел яшәсен. Аның күләгәсе гел безнең баш өстендә булсын. Әни янда булганда рәхәт, ул безгә бик кирәк. Без аны тыңлыйбыз, карыйбыз. Когда она долго живет, и мы слушаем
ухаживаем ей. Сона Миреева 1936 елгы. Ире белән Грузиядә яшәгәннәр. Әлмәткә 10 ел элек әтиләре мәрхүм булгач, балалары алып килгән. Сона ханым колхозда мамык җыючы булып эшләгән. Бакчада эшләргә яраткан. Җир кешесе диләр аның турында якыннары. Аның юл буена утырткан чикләвек агачлары хәзер инде зур булып үскәннәр. Кешеләр һаман рәхмәт әйтеп торалар дип искә ала улы. İslamlık sağlık, samay glava. Da glava исеменнән, hem Әлмәт исеменнән. Она является основой, крепким фундаментом для... Менә ул гаиләнең нигезе, фундаменты булып тора. Ул алар өчен үрнәк. Нык сәламәтлек, озын гомер, күбрәк оныклар һәм оныкчыклар телим. Лет жизни и побольше внуков и правнуков. Алсамир Вайдар Кабиров, Яңгыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 77-нче сезонның 7-нче яңалыгы Әлмәт драма театры 7 октябрь көне чираттагы сезон аша һәм ул күп мәдәниятләргә хас бәхет саны булган 7 белән бәйле. Көтеп алынган вакыйганың үзенчәлекләрен театрда узган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Тулырак Фирая Юнусова материалында. Ачылачак сезонның беренче яңалыгы театрның яш актер белән туплануы. Әлмәт труппасына Казан театр училищесын тәмамлаган Айгиз Фаттахов кушылган. 77-нче сезонга 7 премьера билгеләнгән. Аны тамашачылар 7 октябрь көне, ягъни иртәгә үк күрәчәк. Җил артыннан исемле спектакль Халет Хасейни романы буенча Метью Спенглерның сәхнә вариантына нигезләнеп куела. Режиссура һәм сценография Камил Тукаевныкы. Узган ел сезонны ачтык без, чөнки безнең бик зур сөенечебездән башланды ул. Biz сезонны ачмадык, яңартылган сәхнәбезне ачтык бит инде. Хәзер теләсә кайда без горурланып әйтәбез, безнең сәхнәбез бар. Кемне дә булса чакырырга туры килгәндә дә, кайсы да булса театрны чакырганда да, без инде әйтәбез, сәхнәнең мөмкинлекләре бар, ут та бар, тавыш та бар, барсы да бар, килегез дип. Без бик күп режиссерларны чакырып китерәбез. Бу яңа мәктәп, яңа алымнар, яңа мөмкинлекләр. Мин бик теләп алынам, экспериментларга да, яңа рольләргә дә һәм көтелмәгән нәтиҗәләргә килеп чыгабыз. Сүз уңаеннан быелдан театр базасында балалар өчен Тылсым театраль студиясы да эшли башлады. Аның җитәкчесе Илсур Хәйретдинов театр серләренә орлыкны кечкенәдән үк салырга кирәк дигән фикердә. Менә бу балаларда театрга ярату, иҗатка ярату ятасы килә. Бәлкем киләчәктә ул бер профессиягә әйләнер, хоббига, бәлки ул безнең киләчәктә тугры тамашачыбыз булыр. Әлмәт театры татар телен үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан президенты каршындагы комиссия тарафыннан игълан ителгән конкурста грант тоткан. Бәйге Республика театр эшлеклеләре берлеге белән берлектә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында оештырыла. Әлеге грант Зөлфәт Хаким романы буенча ана җыры спектаклен әзерләүгә тотылачак. Режиссеры Ильяс Гаряев. Һәрбер яңа әйбер безнең өчен ниндидер кызык. Яңа роль, яңа пьеса килә, яңа режиссер ничегрәк булыр микән? Тамашачы ничек кабул итәрме икән? Менә ул сораулар меңләгән сорау туа күңелдә артист кешенең. Һәм ул сораулар ниндидер импульс, энергия бирә безгә. Һәм ул безне яшәтә. Яңа сезонда Әлмәт театры беренчеләрдән булып Пушкин картасы проектына кушылды. Яшь тамашачылар картадан файдаланып театр карап хозурлана алачаклар. Бүгенге көндә 44 спектакль Пушкин картасы буенча сатуга чыкты. Әлбәттә, алар саны артачак. Декабрь репертуары расланганнан соң Пушкин картасы буенча исемлек тагы да тулыландырылачак. Билетлар сатыла. Бүгенге көндә 200 билет сатып алды Пушкин картасы буенча. Шулай ук яңа сезонда театрга йөрүче тамашачылар арасында от казанган тамашачы исеме дә билгеләнеләчәк. Без аның положениесын ясыйбыз һәм ул биреләчәк сезонга, сезонда 8 ай эшлибез. 15 һәм аннан күбрәк килгән тамашачыларга алар билетлар белән аны дәлилләячәк һәм без бу исемгә лаек тамашачыларга шундай бүләк әзерлибез. Фирая Юнусова, Рамиля Хәмидуллина, Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа сезонда Әлмәт театры гастроль эшчәнлеген дәвам итәчәк. 2 сезон арасында коллектив Кайда минем илем, Йөрәк сыры спектакльләре белән Габдрахман, Кишүшат авылында, шулай ук Алабуга, Актаныш, Әлки, Норлатта, Ознакай, Урыссу районнарында да булып тамашачы белән аралашты. Күп санлы фестивальләрдә катнашып калабызны танытты. Быел да мәдәни мөхит һәм театраль җыва проект кысаларында чыгышларын дәвам итәчәкләр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтажер Олия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.